Лилия Фуат кызы Абдуллинаны алга таба Сызрань шәһәреннән сеңлесе Ләйлә, тормыш иптәше Илшат белән котларга ашыгалар. Сагынып, ашкынып кайтам мин апам янына. Әнкәем сыман кадерле кешем ул. Якты йөз белән каршылый, йөзендә нур балкый. Худайга шөкер итеп, язмышыннан зарланмыйча яши ул. Әйтерсең лә, бер шигырьләр дә күтәрә алмаслык кайгы диңгезләрен кичмәгән, авырлыклар күрмәгән, газизлардан газиз кешеләрен югалтмаган. Сабырлыгына, булганлыгына, тормышны яратуына сыкланам мин. Бала чагымда ул мине үстерүче булса, улгайып җиткәч иң беренче сердәшемә әйләнде. Әнкәйгә дә сөйли алмаган сүзләремне, булган зарларымны аңа сөйлим. Ул мине аңлый да, тыңлый да, минем өчен шатлана да, кайгыра да белә. Яраткан апам, син өчен күңелемнән туган көнең белән тәбрик итәм. Сиңа саулык, сәламәтлек, саф мәхәббәт, бетмәс-төкәнмәс шатлык, куанычлар телим. Аллаһ боерса, синең бар да әйбәт булыр. Чөнки син ярты юлда тукталып кала торган кеше түгел. Сиңа булган рәхмәт сүзләремне әйтеп бетерерлек түгел. Минем өчен эшләгән эшләрнең ише чиге юк. Кадерлем минем, барысы өчен дә Алланың рәхмәте яусын сиңа. Һәр вакыт шундый акыллы, матур, максатчан, ачык йөзле, мәрхәмәтле булып кал. Киләчәктә дә әти-әнигә терәк булып, бергәләп, матур итеп яшәсәк иде. Мин бик шатмын синең кебек апам булуына. Яратам сине. Балаларың сине ылы сөенечләрең, зур шатлыкларың булып кына торсыннар. Баш ишеңдә бәла-хаза, кайгы, хәсрәт бер генә дә булмасын. Гел дә сине Хак Тәгалә фәрештәләре үзләре саклап йөртсеннәр. Апам, бердән бер апам, туган көнең белән котлыймын. Кайтам әле яннарыңа, ара ерак диеп тормыймын. Нәрсә генә сиңа теләсәм дә, тормыш юлың үзең кулыңда. Игелекләрен күрсәтсеннәр иде бәхеткә дип туган өч кызыңда. Сөйгән белән икәү бергә язсын тормыш җебен тартырга. Бүгенгедәй барлык кешеләргә язса иде шатлык таратырга. Апам диеп кенә дәшәмен мин, иң кадерле кешем булганга. Сиңа шалтыратып бушатамын күңелкәйләр хискә тулганда. Мин килгәндә син дә шатланасың, минем белән бергә елыйсың. Юк бар сөйләгәндә дәшми генә минем моңзарларны тыңлыйсың. Бәхет телин апам сиңа җаным. Бул син һәр чак шундый бәхетле, ачык йөзле, шат күңелле булып кал син һәр чак саф мәрхәмәтле. Кадерле Лилия Фуатовна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы җыр кабат сезнең өчен генә яңгырый. Тик җитеш кенә бик күп яшенде миңа дип көенә күрмә. Үзең өчен яшәмәдең әле бер көндә. Гөрләп тора тормышыбыз бүгенге көндә. Яшә әле узак еллар картаю белмә. Ялт иттереп язлар килер күрсең менә. Яшә әле узак еллар картаю белмә. Ялт иттереп язлар килер күрсең менә. Таяныш син күңел кояшы. Бу дөньяда син үзеңне артык тоймашы. Синең кебек курку белмәс дөньяда сирәк. Үзең тырыш кешелекле, акылың сирәк. Яшә әле узак еллар картаю белмә. Ялт иттереп язлар килер күрсең менә. Яшә әле узак еллар картаю белмә. Ялт иттереп язлар килер күрсең менә. Сәләмәт бул, нык бул, бирешмә. Әфәрин, син булдырасың, син безнең терәк, син безгә кирәк. Балкып, янып, яшнәп, күкрәп яшәп күрсәт әле.
Yaşalı uzak yılları kortayu bilme Yalt ittirip yazlar kiler kürürsün beni